Bizning atma sayın planеркаларда, шушы planеркаларга айга бер мәртәбә булса да, Татарстан халык шагыйре Разил Исмәгыйль Вәлиев керә. Ул көн дәвамында фақат шуның белән генә шөгыльләнә. ТНВ каналын, Шаян телеканалын һәм Булгар радиосын тыңлап барып, кайда хаталар киткән, нинди ялгышлар киткән, кайсы сүз дөрес әйтелмәгән, ул аның һәрберсен теркәп, өтеренә кадәр язып бара, һәм инде шушы җыелышларга килеп безгә хаталарга күрсәтә. Менә шул җирдә дөрес әйтмәдегез. Шушы урында менә бу сүз урынлырак, отыштырак булыр иде дип, ул инде махсус шушы вазифада башкарма генераль директорының киңәшчесе булып тора. Менә ул һәрвакыт безнең эфирларны тыңлап күзәтеп тора. Ул яктан атнага бер име? Атнага бер булмаса да, ике атнага бер җыелып алабыз. Теге мин әйтмәс идем, анда хаталар бик күп, атна сайын җыелырга кирәк дип. Барыбер алып баручыларда инде алар безнең бөтенесе дә тәҗрибәле. Аларда теге самоцензура дигән әйбер дә бар. Барыбер алар камил әдәби татар телендә сөйләшергә тырышалар. Барыбер теге чыгып китә инде ул сүзләр. Мәсәлән, шул теге хәзер өстәл артына утырмыйбыз бит инде, өстәл янына утырабыз дигән аңа бәйләнсәң, бәйләнер сүзләр күп. Ләкин теге урысча сүзләр белән сөйләшәләр дип әйтмәс идем эфирда алып баручылар. Сүзләргә бәйләнүче иң бөек кеше ул Илдар Абый Низамов иде. Анда ничек кенә әйтсәң дә, нинди генә камил җөмлә әйтсәң дә, ул әлеге җөмләнең 80%-ын сугып ташлый иде. Мәсәлән, буенча дигән сүз юк ул. Бәхеткә каршы бит инде гомергә татар халкы бәхеткә каршы дип сөйләшә. Нинди каршы булсын ул? Бәхеткә каршы була алмый. Бәхеткә була ул дип. Ну халык шулай күнеккән, нишемсең инде. Кызганычка каршы. Кызганычка каршы. Кызганыч каршы була алмый бит, ничек каршы булсын инде ул дип. Шуңа күрә әлбәттә 100 төрле кеше булса, 100 төрле фикер. Шуңа күрә радио алып баручыларны ниндидер калыпка кертергә тырышу, ниндидер дөрес сөйләргә, чиста сөйләшергә тырыштыру минем уйлавымча ул беренчедән утопия. Чөнки камил сөйләшүче кеше булмый. Икенчедән кирәк микән? Мин кирәк дип саныйм. Без телебез мәтләбез барбар менә кемдер әйтә инде әдәби телне аны җиңеләйтергә кирәк дигән фикерләр дә бар инде. Кайбер вакытта артык теге күп су кушып, күп сөйләп, теге кызыл мотор озын җөмләләр белән әйткәнче, кыска гына әйттереп бер-ике җөмлә белән әйтүең яхшы аңлашыла. Бүгенге кешегә барып җитәргә әйбәт әйбер анысы белән килешәм мин. Ләкин барбер мин теге тәртипнең форматыннан чыгып та әйтәм инде, менә Булгар радиосында да эшләдем мин анда. Без барбер әдәби телне эшләгәнем, менә андагы 13 кенә ел бит ул. 14 ел икән анысы. Ул бит диджей стиль бер әйбер ул. Аңа килешә торган әйберләр бар. Татар радиосына килешә, кичерелә торган әйберләр бар. Аларны шулай кабул итәләр, чөнки яшьләр өчен заманча дигән әйбер бар. Ләкин радионан белән аерыла. Бар радиолар милләт сагында дип үзен позиционировать итүче урысча әйткәндә радиолар. Бар халыкны, мәсәлән, Курай радиосы бар иде, кайчандыр 90нчы елларда. Анда сөйләшүнең, безнең сөйләшүебезнең 20-30% урысча иде, чөнки халык шулай сөйләшә ди. Чөнки әдәби телдә сөйләшсәң, халык аңламый да, аңламаган әйберне кеше тыңламый. Мин шуңа игътибар иттем, радио тыңлаучылар шалтыратып, үзем эфирдә эшләгән вакытта бер хатын әйтте дә, мөмкинчелек булыр микән котларга дип. Һәм шушы ниндидер бер кабатлана торган хәлгә кереп китә. Бүтән шалтыратканда икенче кеше мөмкинчелек сөйли башлады. Һәм менә шуңа игътибар иттем, мин радиодан ничек сөйлисең, халык шул сөйләмне дөрес дип кабул итә. Шуңа күрә радиодан теге булдырылган кадәр дөрес татар телендә сөйләшергә кирәктер. Менә без соң вакытта әле теге татар телендә яза алырдай эшли алырдай кешеләр шактый иде. Менә без 10 ел элек Көлөшә идек әле укыганда университетта, әле беренче елдан татар телендә сөйләшә, яза ала торган белгечләр алтын бәясенә булачак дип. Һәм бүгенге көндә ул шуңа таба бара да, мәсәлән, бүгенге көндә татар телендә хаталарсыз сөйләшә алган, хаталарсыз яза алган яшьләрне табу бик авыр булып чыкты, шактый авыр. Филологиядән килделәр, яздырып карыйсың, тәрҗемә иттереп карыйсың, Яндекс переводчикта тәрҗемә итәләр, җөмләнең төзелешен, мәгънәсен аңламыйлар. Кызганыч, бу шул теге сөйләмне саклаган очракта гына да без татар телен саклап кала алабыз дип. Урыс телендә теге яшерен батырын түгел 20-30% сүзләр татар теленнән кергән. Аны ул татар сүзе дип алар бит теге әйтмәгән татар сүздән сөйләшә. Һәм без 90нчы елларда татарчага күчәбез дип теге лафырганда үзебезнең сүз телебезгә керттек бер 20% кимендә гарәп сүзләрен. Димме? Мәхкәмә, җумһурият һәм башкалар һәм татар сүзләреме?
Әле без анда гарәп сүзе булган өчен, урыс сүзе булмаган өчен генә кыстырдык монда. Кабатлап әйтәм. Һәрбер мастер белән мәгълүмат чарасының бар үзенең мәсләге, үзенең бурычы, үзенең миссиясе. Кемдер вербовщик, кемдер кешене алып килә, сферага дип әйтегеме, радио тыңларга алып килә. Мәсәлән, радио тыңламый кеше, диме? Менә ул сине ишетте дә радиодан. Һәм килдем, чөнки ул сине аңлый. Әгәр дә ул тыңлый икән камил һәм дөрес тутырылган татарча җөмләләр, ул әлбәттә бәлки килер дә, аңламаса. Мин чөнки радиода инде үземнең 45 яшымның 35 елын радиода эшләп килмәгәй. Андый ситуациялар белән мин бик еш очраштым. Әйтәләр, без сезне аңламыйбыз, диләр. Яисә без сезне тыңлыйбыз, чөнки без сезне аңлыйбыз, диләр. Шундый ситуацияларда була. Мин хәзер бар алтын урталык кирәк диген. Әгәр дә инде халыкка аңлаешлыгына булсын. Бүгенге көндә бер генә радиода инде хәзер яртылаш урысча, яртылаш татарча сөйләшми. Менә бу радио уңышка казана булга, иде миндә шундый булыйм әле дип кылану это сущий. Бар аудиторияда нишалар, бар 18 яшьтән 25 яшькә кадәр, 26 яшьтән 33 яшькә кадәр, 33 яшьтән 40 яшькә кадәр, 40 яшьтән 46 яшькә кадәр. Һәм башкалар. Һәрбер нишага туры килгән музыка бар, һәм һәрбер нишага туры килгән алымнар бар, сөйләм культурасы бар, алып баручы тавышы бар, һәм башкалар. Тәртип беренче мәртәбә ябылган вакытта бу 17 елда шуның алдыннан гына тегел медиадан килгән. Тәртип беренче мәртәбә 8 елда ябылды. 8 ансында мин җыймам. Шуңа күрә җыймам. Нигә? Бүлдердән китеремне. Гел медиадан килә бит инде ниләр теге исследованиялар. Әйе. Шунда безгә киреп инде без бит урыслар белән эшләдек. Бурын төбендә менә 60+ кем тыңласын сезне дигән әйберләр булган иде. Шуннан ничә генә ай үтте, тәртип җабылды бит. Biz эшкә килгәндә ишек төбенә килеп баскан 25-30 яшьлек малайлар без сезгә ничек булышып, приложение ясыйкны, кая эшлик, каян тыңлатып буласызны һәм подпись җыйдылар тоже яшьләрдә. Бу радио сайтан бит без бит төрле аудиторияга эшлибез Татарстанда. Сөйләүче теге менә бөтен авылларда да сөйләүче бердән бер радио станция бит бу гарачы. Бер ялгыз итәс килмәйсез. Менә бик әйбәт булыр иде. Бик әйбәт булыр иде. Мин мәсәлән теге радио төрлерәк булган сайын, алар узкы направленнарак булган сайын яхшырак дип сөйләшә. Конкуренция өчендә әйбәт, яхшырак эшләр өчендә. Бүгенге көндә нәрсә дисәң дә Болгар радиосын күбрәк шәһәрдә түгел, әнә районнарда тыңлыйлар. Ул авылда, район җирлегендә яшәүче хатын-кызлар күбрәк дип уйлыйм. Максатчан аудиторияга эшләү, без шуңа эшлибез дип әйттегез. Сезне тыңлый торган аудиторияның мәнфәгатьләрен бозмаймы? Сез тыңлый торган аудиторияның теләкләренә игътибар итәсезме, күз саласызмы? Максатчан аудитория ул радионың технологиясенең нигезенә салынган әйбер. Максатчан аудиториясы радио була алмый. Кемнең дә булса, теге исә бу төркем тыңлаучыларның әлбәттә мәнфәгатьләре бозыла. Теләсә кайсы чиратта ул бозыла. Чөнки мәсәлән, ниндидер дини тапшыру бара икән, ул динне признавать итмәгән русча әйткәндә, атеист кешеләрнең мәнфәгатен боза, шулай бит аларның нервысына тия. Хәтерендә булса, кемдер язды да бугай. Тәртип радиосы шәп, конечно, но анда дин слишком күп дип. Ниме? Сезгә язылган күбрәк өстәгеләр. Яисә татар радиосында ниндидер платный ротация бар икән, дыңгы. Бу җырны тыңларга күнекмәгән кешенең мәнфәгате бозыла. Монда бит шундый момент бар. Менә мисал өчен сезне максатчан аудитория яшьләр дип әйтик. 35 яшьләрдә соң. Һәм сезгә 60-тан узган әби апалар шалтырата. Алар бит үзләренең балалар, оныклар өчен борчылалар. Нишләп безнең яшьләргә менә шундый форматтагы күңел ачатырган тапшыру тәкъдим итәләр? Нишләп менә аны тәрбияви, дөрес телдә фәлән эшләмиләр дип. Әйдә киресенчә бурабыз. Берәр яшь кеше шалтырата микән тәртипкә нишләп син минем әбигә шундый мәгълүмат бирәсең дип. Бу факт кешенең әби кешенең, бабай кешенең менталитеты. Без аны аңлыйбыз һәм без аны аңларга тиешбез дә. Аңлагыз сез. Бар кибетләр, бар ипи кибете аерым. Бар аерым кием кибете. Ләкин кием кибетендә бер кашны ипи сатмыйлар. Шуңа күрә радиоларда алар. Ләкин сез бу тәнкыйтьтә хаклык юк дип әйтүегезме? Кабул итәсезме ул тәнкыйтьне юкмы? Әлбәттә. Без теләсә кайсы тәнкыйтьне кабул итәргә тиеш. Әзер тенә түгел, без аны
кабул итәргә тиеш. Чөнки теге тыңлаучының нидә теге шикаяты да, бу тыңлаучының шикаяты да ул халыкның, то есть җыелма бер төркем халыкның фикерен берләштергән сигнал килеп җиткән. То есть ул бер үзе генә алай уйламый. Һәр хәлдә аның белән бергә бер дистә кеше шундый шулай уйлый. Һәм инде без әгәр дә ул аның әйткән фикер рациональ икән, без ул фикерне кабул итәргә тиеш һәм моның өстендә эшләргә тиеш һәм моны мөмкин кадәр булдырмау өстендә эшләргә тиешбез. Әгәр дә инде ул әйткән әйбер безнең форматны бузуга китерә икән, без әзерләп биргән максатчан аудиториядан китергә мәҗбүр икән, без ничек аннан китик инде. Мәсәлән, тәмәк сата торган кибет афыйтыгыз, ул бит инде син балаларны, яшьләрне тәмәк тарттырасыз дип кенә бит тәмәк сатудан туктамаячак вакытчында. Теге начар чагыштыру булды, конечно. Ләкин шулай да. Татар радиосының үзенең форматы, үзенең мәсләге, үзенең традицияләре бар. Аны халык тыңлый билгеле бер сыйфатлар өчен. Анда төрле зур ассортимент җырлар, алар заманча, алар яңа, алар тапталмаган, алар көн сайын анда яңа җыр чыга. Көн сайын яңа җыр. Тәртип радиосында киресенчә. Татар радиосында китап һәм тәртип радиосында утырам. Тәртип радиосын тыңлаучылар тәртип радиосына килә ни өчен? Чөнки анда рәхәт, чөнки анда ностальгия, чөнки анда мин әйләнеп кайтам үземнең балачагыма. 84 елның 6 августына иртә белән иртәнге сәгать 6-да тордым, 6 сәгать 15 минутта бордым радионы. Һәм анда җырлый башлады Илһам Шакиров, исә Эмиль Җәләлетдинов, исә Флора Сулейманова. Ошонда да социалистик Татарстан газеты һәм башкалар. Китап радиосын, Болгар радиосын тыңлаучылар шулай ук Татарстанда доступный булган өчен. Һәм алар шуңа эшләде. Аларның шигырьләре без Татарстанда беренче ия. Алар һәрбер авылда, һәрбер районда, һәрбер авылда диярлек үзләренең программаларын алып баралар. Алар мөмкин кадәр киң аудиторияны кулашларга телиләр. Бу шулай ук ничек дип әйтим, оправданы, хакланган. Китап радиосының аудиториясе ул китап яратучы кешеләр. Китап тыңларга әзер кешеләр. Исә китап укыйсым килә, ләкин вакытым юк дип борчылып, аңгырайып йөргән кешеләр, андый кешеләр бик күп. Мин кабатлап әйтәм, рус радиолары һәм чит илдән күптән шулай ул. Чит илдә анда һәрбер төркем кешеләрнең бар үзенең радиосы. Әгәр допустим шәһәрдә бар икән бер төркем анда шахтерлар 98 кеше. Шушы 98 кешегә аерым радио эшли. Бездә Россиядә инде ул төркемнәр бераз зуррак, чөнки инде бездә радио тапшырулар алып бару Америкага караганда теге закон белән дә бик каты кысылган, һәм акча ягыннан да шактый кыйммәтле шөгыль дип әйтегән. Шуңа күрә бездә русларына әйттем, бездә татарда шулай булырга тиеш. Яшьләр өчен бер радио, картлар өчен бер радио, яшьләнешкәннәр өчен бер радио, бала үстерүчеләр өчен бер радио. Шулай булганда шәп булыр иде, ләкин пока безнең әлегә мондый мөмкинлегебез юк. Бүгенге көндә татар телендә эшләүче радиоларны тыңлаучылар аудиториясе минем санавым буенча, мәсәлән, Казанда 20-25%-тан артмый. Шугамы? Чөнки бик күп төркем кешеләренең мәнфәгатенә туры килүче радиолар юк. Әгәр дә үз мәнфәгатенә туры килүче радионы ала икән, ул артачак 28% булачак. 30% булачак. Һәм безнең файдага, милләт файдасына менә шушындый нишалы радиолар булдыру. Һәм инде син минем форматны урладың, син минем җырымны урладың, син минем арттан барасың, син мине кабатлыйсың. Кебек теге ниләр мондый сүзләр, алар минем уйлавымча әлегә урынсыз. İkinci tema kuşi. İkincisi var mı? Var, ikincisi var. Şimdi bulay tamak yiyor. Bu senin zorusu hem in boşağını hazır playlistlarga koşarız. Birinciden her kimde zevk degan yer var. Bu birinciden etik mi? Kimdedir ol yok. Kimdedir ol yok. Yok ana geldiğince mertebe şaltırattılar indi bizge. Yara etip söylemeyim indi. Bir yaş paralarının doyut başkaruşı meşhur bir jırın bütün yerden eğlendireler. Onu radyolar özlerine çıkıp ettiler indi. Bu senin tırtıp çıkmanı kalanı. Bu indi demek indi şartlar dereceye işte kabargan puak. Eğer de indi bu derecede kabarmagan bulsa ana kalıp alayttırıp atak atıtma indi. Bu senin şulay kupirgen. Lakin uylap karagan vakitte bizge
шалтыратучыларның, язучыларның шулай күпчелеге менә шушы әйберне гел кабатлап чыгара инде. Ул нинди нәрсәдән чыгып төзелә ул җырлар. Әйтик, менә бар, менә безнең Румия без бик матур җырлый. Ул хәзер әйтик фонограмма яздырды да яхшы гына бер 25 мең түләп име. Шундый уста аранжировщик та шуннан соң тавышын әйбәт итеп эшкәртеп җибәрде. Шәп бер матур җыр башкарды ди. Яманы итеп бирде ди радиога, мисал өчен инде. Менә аны кем сайлап ала, кем утыра анда, нинди белгечләр, нинди критерийлар анда. Бусы беренчедән. Һәм ул анда күп акча түләргә тиеш. Һәм кем акча түләмәсә дә аны әйләндерәләр. Бу сорауга хәзер сәгать ярым алсу. Менә шушы мөмкин булса сәгать ярым кирәк түгел. Шушыны һәркем кыскача гына, чөнки менә бу иң бөтен кешене борчыган сорау. Бу сорау, наверное, мөгаен кешелек барлыкка килгәнче, ул барлыкка килгән сораудыр. Чөнки мин 50 яшым, 50 ел гомернең 45 елын инде радиода эшлим. 45 еллыкта ул сораулар бар иде. Ул сорау бар иде. Һәм иң зур дәгъва шул иде. Түләүле ротация дигән әйбер бар. Шуңа кешегә шул тиен. Мәсәлән, әйтим, радиогызны тыңлап булмый, гел бер җырны әйләндерәсез. Гел бер ул Андый, гел бер җырны әйләндерәсез, ул түгел. Аны инде хәзер фразеологик әйләнмәләр сүзлегенә кертерлек сүз инде. Сезнең җавабыгызны да беләбез инде. Шун без ул булмаса безнең радио булмас иде. Ул инде реклама. Алай түгел. Беренчедән, андый дәгъва белдерүче кешегә мин кызыгам, аның вакыты күп. Ул көнне-төне радио тыңлый һәм көнне-төне яхшы бит инде. Шушы. Мин аңа кызыгам һәм үзем дә шундый булмас идем, андый була алмас идем. Икенчедән, бер үк җырны әйләндерә дигән кешенең бит бар, теге русча, татарча белмим, восприятие дигән әйберсе, диме? Кабул итү, диме? Кайсыдыр, мәсәлән, Габделфат Сафинның ул бер үк җыры көн сайын 3 мәртәбә яңгыраса, аны сизмәскә мөмкин. Менә теге син әйткән, теге парның җырын ул 3 көнгә бер яңгыраса да көн сайын яңгыраган кебек тоела. 4 топрем рәдә. Бу тикшерелгән факт, аны мин безнең бит хәзер автоматика эшлим. Mesela otomatik. Синтез программасы ул үзе төзи, ул бик акыллы программа. Ул өчен башта бик акыллы кеше аның правилаларын создавать итеп, берен исәпләп, бухгалтерия любой вакытта, дәүләтнең любой вакытында, любой урыннан син кирип аласың протоколны. Протоколны алдың, теге җырны излисең юк. Көн сайын чыгал, бүген юк, кичә юк, 3нче көн чыккан иртәнге сәгать 7-дә. Ничек көн сайын яңгырасың? Менә бу бер аспект. Икенчедән караганда, бар ротация дигән әйбер. Ротация дигән әйбер, ул, мәсәлән, Европа плюс радиосында, рус радиоларында ул 40, топ 40 бара Европа плюс тәйме. Бу нәрсә аңлата? 40 җыр көн дәвамында тәгәрмәч буенча әйләнеп тик утыра. Тәүлек буе. Тәүлек буе. Ләкин моңа карап, Европа плюс радиосын бер генә кеше дә сүкми. Сездә бер җырлар көненә 4 мәртәбә әйләнә ди. Мин нәрсәгә әйттем, теге кешене бәхетле кеше дип. Дәгъва белдерүче кеше бәхетле кеше дип. Уртача 80-90% тыңлаучы радионы тыңлый фрагменталь рәвештә. Максимум бер кеше тыңлый яла радионы. Бик күп булса ярты сәгать. Әгәр дә көне буе тыңлый икән, ул кеше безгә кирәк түгел, чөнки аның коммерция кыйммәте бик аз. Чөнки ул я пенсионер, я инвалид. Я бала, я әби. Алайса мин башка төрле белмим сорауны. Кайсы этапта ул әйләнә җырчы шундыйга? Менә әйтик бит инде хәзер ярар, теге классикларны әйтеп торам, Илһам Шакировларны, ансыз да ансына кирип тормыйбыз. Кайбер җырчыларны бит инде акча түләмәсәләр дә моны куярга кирәк дигән төшенчә бар инде, бу халыкка кирәк дигән. Аны кем ул критерийларны билгели һәм кайсы этапта җырчы уже Түләүсезгә әйләнә. Һәр радионың худсовет дигән сездә бардыр инде. Худсовет дигән әйбер бар. Һәм ул худсовет форматыннан сүз бар. Ул ничек шанда була? Японча. Мин бу радиолар өчен әйтәм. Сездә ничек кеше? Үзегә ничек худсоветта? 3-4 кеше бар. 3-4 кеше. Әгәр дә яшерим. Формат дигән әйбер бар. Теге мин аласым килә дип кенә мин ала алам дигән сүз түгел. Бөтен җырны тоже алып булмый. Форматның критерийларын. Һәр радионың үзенеке. Менә шул исцелевая аудитория чыгып, Мәсәлән, аудиториядан чыгып. Мәсәлән? Мәсәлән, мин көне буе Илһам Шакировны куйсам бит инде. Юк. Яңа җырдан сүз бар.
Яңа жыл келе, сіз әйтесіз худсовет деп. Худсоветқа келді, сіз ана 3-4 кіші отырып сайлайсыз. Нендей критерийлер бойынша? Мен қалса, Программа яздырылып, Юк, сүзләрен тыңлыйбыз. Беренче шартта сүзләрен тыңлыйбыз, потому что не то что мәгънәсе, Апасный жырлар була, сүгенүләр, хәзер сугыш турында теге бик цензура дигән. Миңа калса бу бик авыр момент, чөнки монда произношение. Бу бик катлаулы процесс булырга тиеш бөтен радиода, чөнки әле ул теге 3-4 кешедә ничек дип әйтим мин, алар бит инде алар фикер генә дөрес булмас. Алар фикер дөрес, анда бит инде хәтта теге супер тәнкыйтьчеләр түгел бит инде алар анда. Произношение дигән менә шул ук хәрефләрдән әйтегез, х, х, к, г, г дөрес әйтмәүче жырлар бик күп алар, тыңлап булмый кайберләре. Радиода уйнала торган сыйфат дигән әйбер бар, сыйфатка. Ничә проценты менә шул сез сайлаган худсовет нәтиҗәсендә кирип киткән бушлай, һәм ничә проценты түләүле? Yok, худсоветлы түләүлегә Худсовет үтмәсә ул акчага да алмый, бушка да кira. Тик бер бизнесмен тавышы булмаса да, җырын китерсә, мен сезгә 100 мең бирәм дип әйтсә, андай Юк. дип җибәрсә берәрсеме? Бездә аны шундый ни булды, бер дулкында эшләгән вакытта шуны әйтәм, сәгать 10-да ровно куялар берәүне. Беләбез. Бер вакытны туган көне булды да көндез куйдык. Тутындылар шалтыратырга, сәгатебез дөрес түгелме? Юк, ул әйбәт, ул теге нормаль зурлыктагы әзер булса, әйбәт ул бит 9 минут бара ул җыр. Дәмәк тартып керәләр инде шунда малайлар. Теге малайлар дәмәк тартырга килсә, шуны кырысып китәләр. Мәсәлән, 50 тапкыр чыгарга тиеш түләүле шул 50 сандан. 50дән артык чыга алмый дигән. 50 тапкырдан бер кеше түгел, барысы бергә. Мәсәлән, бу 50 сан дөрес сан түгел, менә ул саннан билгеле бер саннан без теге ягына чыкмыйбыз. Мәсәлән, Болгар радиосында сәгатенә 3 түләүле җыр яңгырый ала. Булганда безгә оңлаешлар. Без сәгатенә дип билгеләмибез, потому что бар тапшырулы сәгатьләр, иртәнге эфир, кичке эфир, я җыр куясың, җай сөйләшергә хут бирәсең. Әгәр дә аны сезнең сүзеңне җеплим, потому что милләт тапканнар закон бит. Әгәр дә син ротация категориясен кертәсең икән прайм сәгатьләргә, иртәнге сәгать 7-дән сәгать 9-га хәтле, яисә кичке сәгать 5-тән сәгать 7-гә хәтле, менә сез әйткән көн саен бер җыр яңгырый, нигенә килеп кайтачак. Шуңа күрә бу сәгатьләрдә ротация куела минимум. Шул сәгатьләрне алып атканнан соң, тапшыру сәгатьләрне алып атканнан соң кала билгеле бер сан. Ул санны мин дә беләм, Асуда белә, ләкин әйтмәбез. Рекламадан туйган кешеләр бар, тапшыру бара, тапшыруны үзеп. Рекламадан туйган кешеләр бар тамагы. Реклама туйдыра. Икесенең берсе ул ишесе олмай, туйдыра. Ул бит ике яклы аны карарга кирәк инде. Булса куеп булмый. Шундый кызык кына сөйләй башлый, бер чакырылган кунак шаут иттереп тегин сүзен бүлдерәләр реклама җибәрә. Ул иң тыңлана торган вакытта бирә торган прайм таймда реклама күбрәк була, әлбәттә. Ул бит инде радиога да акча максатында куелган. Реклама кумакчылы дигән сүзне, рекламасыз диешә булмый бит, рекламасыз бит инде биреп булмый. Рекламаның положениесен кертелгән инде аның без менә рекламаны төзегәндә бөтен төрле рекламаны алмыйсың инде. Үзең анда кешенең зәвыгын боза торган кирәкмәгән әйберләр ул конкретно хәтсиңа күп акча түләсәләр дә, син форматыңа андай әйберне кертмисең инде. Анар күп дисәләр дә, аның тоже атаклы вакыты бар, билгеле бер вакыттан закон бузып, барыбер артыга куелмый аның. Бик тикшерәләр. Реклама бик катгый. Тавыш уровне буенча аерылган, вакыты буенча. Әлбәттә, маркировка буларак реклама дигән мәҗбүри. Әгәр дә кыйбланы үзгәртмичә, бөтен планлаштырган, уйлаган, үзең күңел кушкан әйберләрне эшлим дисәң, теге бөтен дәүләт мәнфәгатендә кайгырып эшләйтелгән шушы телне милләтне сакларсың. Анда реклама кирәкми. Менә бөтен милләтнең бит үзенең культура каналлары бар. Телевидениедә, радиода анда реклама әйләндермиләр. Менә башкортларныкы да шулай, анда бит реклама тулмаган. Ул бит һәрбер рекламада үз законы белән килә дә, синең форматыңны боза бит инде ул. Ничек кенә бер теләсәң дә син. Һәр регионның бар үзенең базары. Татарстан базары шактый югары премиум сегменттагы базар. Монда Татар радиосына аена фәлән миллион реклама акчасы эшли.
Bütün kişiler misal edip getirirler Tatar Radyosu'nun. Uфада андый Bir yok. yıl hatırlamayın de, akşam sorunca. Akşam kapçalı. Уфада андый радио yok. Мен жырларға на самом деле аллергия. Мен жыр тыңлайамын. Шулай мı? Профессиональ һөнәри теге мәнфәгатьләр белән карап кына мин тыңлый алам, теге бәя бирү өчен моны куярга ярамый, тыңлатырга ярамый. Бу җыр мисына туры киләчәк, бу җыр мисына туры килмәячәк. Критерийлар буенча бәя бирү өчен мин җырларны тыңлыйм. Булай мин әйтәм, мин иң яраткан телеканалым өйдә Disney, иң яраткан радиом Детское радио. Klassik eserlerge konularını tar konular tarta iken şolay seyircilerin tanısı ki çünkü biz ilk tertipte irtenin hatta fonu itip de seyircilerin aldık. Barbar nişiktir mene ol bir resmi tığlamayım diye etsen de konular halatına biz mecburi tanıyız yani konuyu. Ol уже işlep tıraşın ki anda bütün evinin tekşirip ağıruğa aylangan derecede şunday birinde tanıysan. Abulay yolda yürgende demek mene irte bilen Tatar Radyosu'nu tanıyız. Kayıbıraktan aşağı kişi ayda bitedi, jер qabatlana deyip. O жернің kayıbırakta programma gayıbı bilen qabatlangan, alarga qaraganda sen özün tağında yaxşırak bilesin. Şunu bilgeçsin yolda tağı şul siyana da turu kile de gül şuşu jer şekilde bolup, anar koşesin kitapka, anan koşesin bulgarga, aylanesin, ana birsinde de bulmasa birer muzika gına koyasınlar. Men türlü jер tыңлайм. Tatar estradasında, hem şetil estradasında, maşinada benim aktif tыңланып тұрған 4 радиостанция, бұлар Тәртип, Китап, һәм Татар радиосы, һәм Европа плюс. Мин үз плейлистымның һәрбер сүзен, һәрбер җырын ятлап бетерәм. Менә мин наушникны киеп утырам, көне буе иртә килеп утырасың, кичкә кадәр көне буе шуны тыңлыйм. Туймадыңмы диләр? Юк, һәрбер җырга моңланам, һәрбер сүзен беләм, һәрберсен хәтерләйм. Кем җырлый белсәгез, любой җырны әйтеп бирә аласыз. Бик яратам. Менә нишләп бу җырны куймыйсың? Менә үз ярат, синең урында булса, мин яраткан җырымны гына куйыр идем диләр. Юк, һәр җырның үз аудиториясы. Редакторларның ярата, яратмавыннан тора торган әйберләр бар. Инде ул булырга тиеш түгел. Менә үзеннән үзе шулай итә ул. Ниндидер җырчылар бер әкрен генә син яратмаганың булай булып тора. Әле ул шундый кызык әйбер бар. Заманында менә бер җырчы белән шулай булды. Мин музыканы редактор булып эшләгәндә. Юк инде яратмыйм. Менә минем ни хакым бар аны яратмаска, әйме? Минем улым малайның беренче җырлый башлаган җыры шуны булды. Шуннан соң мин бер игътибар белән тыңлый башладым. Әйме бу кешене. Шуннан соң бер вакытны реклама ролигын яздырырга ничә җырчыны әзерләп чакырып яздыра алмадык, игровой роликны, әйме? Моны коридордан тотып алып кирип шул вакытта гына яздырдык. Мин аның мөмкинлекләренә шак каттым музыка ягыннан. Шуннан үземне сүктем. Риза синең нинди хакың бар мәйтәм айырырга. Күңелеңә бөтенләй ошамаган, бөтенләй яратмаган, сөймәгән җырлар була. Ләкин аларны кеше тыңлый. Бездә дә Исемнәрен әйтмим. Нәкъ шулай бездә дә. Мин математика ягыннан карыйм. Аха, бу җырны мин кичә куйган идем. Юк әле, бүген мөмкинчелекне моңа бирик дип мин барыбер тегесен чырып калып, бүген монысын куям. Мин алай теге айырмаска тырышам. Әйне Синадинның Юк, мин бер тикләм. Синадинның неге бар? Теге җырны яисә бу җырны ярата торган гадәттә. Мин бер урынга куя торган гадәтләр бар. Программа адаштырып җибәрмәсә, бер җырчының бер җырын тотып алса, тәки шуны Шундай автомат программа, мәсәлән, плейлистта басасың, ул үзе төзелгәндә правилар беләсең. Мәсәлән, яраткан кыз чиратнанрак тиеш. Тиз һәм әкрен темп буенча шундый үзе төзеп бирә. Бу кеше көненә ничә көнгә исполнитель көнгә ничә тапкыр, җыр көнгә ничә тапкыр чыгарга тиеш. Дөресен әйткәндә, бүгенге көндә менә без бит инде эзлибез, нинди генә радиога бирелгән булсак та эзлибез һәр вакыт яшьләрне. Табарга тырышабыз талантлы яшьләрне, креатив яшьләрне. Алар елдан ел түгел, көннән көн әзәя, алар юк. Беренчедән теләге булган яшьләр әзәя. Без мәсәлән 10-15 ел элек миңа Татар радиосында утырганда көнне кимендә 2-3 кеше мине шкалага дип шылтыратмаса, ул көн булмый иде. Бүгенге көндә инде радиода эшлим әле мин дип теләк белдергән кеше сирәгәя бара. Теләк белдергәннәр арасында эшләрлекләре тагын да әзрәк, чөнки тел юк, фантазия юк, кругозор юк, авазлар, фонетика тегесе булса әйткән дә юк инде, китап уку юк, кызыксыну юк, сәнгатькә тартылыш яшьләр арасында юк. Менә без
шушы составта мөгаен китеп барып безнең Юк, радиода. мен алай дип уйламыйм. Беләсезме? Чөнки менә теге Тукайлар вакытында бер агым булып килеп кергән бит әле. Менә хәзер дә шундый бер бар бит. Яшьләр арасында менә безнең Халип Яңа буын дигән тапшыру бар бит. Анда киләләр, мин шаккатам. Барбер менә алар арасында мин әле өметләнәм, алар күп булмаса да, менә андый бер-берсен батыру дигән әйбер булмас дип. Чөнки менә сәләтникеләр хәзер үсеп чыктылар. Бер төркем. Аларның бар теге карашларында безнеңчә булмаганрак әйберләр дә, ләкин алар барбер шул кадәр бердәм команда булып эшли торган әйберләр. Менә хәзер шәһәр мэриясе менә Сәгыйтов җитәкчелегендәге карасаң була ул әйбәт буын килә. Апош театр студиясе бар. Апош менә ул бит инде зур нәрсә, ул бик зур нәрсә. Шул кадәр теге яшерен батырын түгел бит инде, күпме генә сатып изеп бетерергә тырышса да, барбер күпме яхшы әйберләр килеп чыга. Эшләгән кеше монда һәрбер җирдә шәхескә урында эшләгән кешеләргә бәйле әйберләр бит күп. Шуңа күрә һәрбер кеше үз урынында җиренә җиткереп, үзе белән үзе гадел булып эшләсә, бер кешедән тора кай вакытта. Бер кешедән тора. Бөтен әйбәт була. Менә камераларсыз бер әйберсез генә дә утырып сөйләшәсез сүзләр шул хәтле күп. Булай әйтәм мин. Утырып сөйләшеп хәл итә торган мин. Дөресен әйткәндә, гомер буе частныйда эшләгән кеше, шәхси оешмада инде мәктәптән кала. Мин бу дәүләт оешмаларына килгәч бераз гына югалып калдым, бик каты аптырадым, чөнки күпме генә зарлансалар нәрсә дип әйтсәләр дә, бездә ничек инде? Например, барыста уртага салып сөйләштең, әйтәсе булса әйтеп бирәсе кирәк карыйларда. Шунда хәл ителә, икенче минутында җайланып китә. Ә монда юллар бик озын, ул теге Разил абый миңа әйтте инде, син болай да бик озакрак яшәгәнсең дип. Барбер менә ул дәүләткә дә керсен ул андый бер җитәкчелек белән эшли торган, бигрәк тә менә 4нче хакимият дип әйтәбез бит инде журналистиканы. Ул хәзер аны әйтмәсәләр дә, алай түгел инде хәзер дисәләр дә, ул бер кая юкка чыккан әйбер түгел. Просто хәзер аның хакимият икәнен тоеп, җаваплылыгын тоеп эшләүчеләр генә сөйләгәгә барган вакыт бу. Ә ул фактически шулай, чөнки Минтимер Шәрипович ни өчен беренче теге кая барса да журналистларны ашатып эчертеп үзе янында йөрткән, ул хакимиятның фикерен халыкка җиткерүче иң төп кешеләр икәнен аңларга кирәк. Шуңа күрә бергә безгә җитәкчелек белән дә утырып сөйләшүләр җитми. Берәй-берне аңларга кирәк. Кая эшләсәң дә, кем булып эшләсәң дә, имә теге акыл өйрәтеп утыру түгел инде ул. Сиңа дигән Аллаһ Тәгалә язып куйган өлеш, имә сиңа насыйп әйбер, уңышмы ул, акчамы ул, дәрәҗәме ул, малмы ул, бәхетлекме ул, бәхетсезлекме ул, барбер хәт нинди юллар урап булса да сиңа килә. Шуңа күрә бер кайчан да кеше өлешенә теге матур итеп кенә кызыксаң да, аны тартып алырга, нитергә, андый әйберләргә тырышмаска да кирәк. Ул барбер кемнедер син азаплыйсың гына, барбер үз руслысына кайтып, тегеңгә насыйп тегеңгә була, сиңа насыйп, синең өлешең сиңа кайта. Шуңа күрә юкка, бошка андый эшләр белән вакытны уздырмаска кирәк. Конкуренция дигән әйбер инде ул бар, ул бик каты кирәк үсер өчен, ләкин ул иманлы, акыллы әйбәт булырга тиеш.